21 буатта заман технологиялары көндән-көн үсешкән осорда кайһы бер тармак белгечләре үз тәгаенләнешен югалта, ә бына һаунсы һөнәренә һәр вакытта ихтыяҗ бар. Элекке усурман сагыштырганда хәзер һаунсыларның эше күпкә еңеләйде. Бүген был тармак хезмәткәрләренә кул көсе талап ителмәй. Заманса һау аппараттары һаунсыларның авыр хезмәт йөген алмаштыра. Әмма авыл хуҗалыгына башлыса яшьләр теләк менән бармай. Бүген фермаларда күбенсә озак еллар дәвамында үз эшенә тугры калган тәҗрибәле һаунсылар эшләй. Шуларның береһе үз һөнәренең остаһы Акмурын авыл хуҗалыгының Каратал бүлексәһенең һаунсыһы Лиза Галфаур кызы Мөхәммәдрәхимова. 10 ел дәвамында ул таңгы сәгать 5-тән торып фермага үз малдары янына ашкына. Һаунсы тигәстә был эш һөт һауга гына кайтып калмай. Һаунсыларга малдарды ашату, уларны тәрбияләү кебек эшләрдә беркетелгән. Һәр малга аерым игътибар бүленә. Шуңа күрә лә һәр беренең холкын белеп беткән инде. Озак еллар һаунсы булып эшләгән Лиза Мөхәммәдрәхимова. 10 ел һаунсы булып эшләйм. Эшем охшай була. 35 хәер һавабыз. Көндәлек көтөбез, йөрлетеп, авыр булса түҙәбез инде, эшләйбез. Хәзер яшьтәр сыга алмайбыз, эшләйбез инде. Бөтмәһен ферма тип тырышабыз инде. Иртәнсәк шул эшкә киләбез инде. Кайтабыз, хәзерәкән ялтабыз да, кире киләбез эшкә. Шу 5 сәгатьтә эшкә киләбез. Шу 8-ләргә кире кайтабыз. Һаунсылар фермага көненә 2 тапкыр иртәнге һәм киске һаун вакытына килә. Шул ук вакытта улар йорт мәшәкатьләреннән дә ситтә калмай. Тимәк, һаунсы кешенең һәр минуты кадерле. Бар эшләрен улар үз вакытында башкарып калырга тырыша. Хәзер уже яңгы һәйбәтләнә башлады инде. Яңгы һәйбәт хәзер, элекке мактугел хәзер. Мисәндәр бар, әле менә хайырлар китмәй, һәйбәт калды бит инде. Зарплатаһын биреп торалар. Һәйбәт булай. Элек ала алмайдык менә быел. Алып торабыз. 2012 ел һөдемтәләре буенча Лиза Галфаур кызы иң яхшы һөнәр ияһе дигән исемгә лаек булды. Бындай исем һаунсы апай өчен олы куаныс, чөнки озак еллар дәвамындагы эш һөдемтәһе тап ошо исемдә баһалана. Каланың оешма предприятиеләре хезмәткәрләре арасында иң яхшы һөнәр ияһенә һау селтәре оешмаһының водителе, 3 ел автомашина руле артында сакрымдар һынаган Газинур Абдрахман улы Сырлыбаев та лаек булды. Үз эшенә яваплы караганы өчен буга тиклем дә ул бихисап мактау грамоталарына бүләкләнә. Һау селтәре оешмаһында эшләүенә 4 ел, буга тиклем иһә Баймак район кулланучылар җәмгыятендә хезмәт итә. Дежурство уж машиналан был машиналан авария была сагабан як был машиналан сагабан уже шофер был як шофер эвак же шофер эшкасы обязательно я шофер водитель эшкасы все обрал мандавит водитель эшкасы мага все обрал. Тәүлектең төрле вакытында руль артына ултырырга туры килә водитель кешегә. Тиз арала тиешле урынга барып итү дә улар иңендә. Бүген Газинур Сырлыбаев оешмала еңел автомашина менән дә, йөк техникаһы менән дә идара итә. Халыкта вакытында һуңгы яңлыктар, хәбәрдар менән таныштыру, киң мәгълүмат саралары иңендә ята. Яңлыктар йыю менән хәбәрчеләр шөгыльләнһә, уларның мәгънәви, орфографик, стилистик яктан хаталарын төзәтеп, гәзит битләрендә бастыру корректорлар бурысы. Хакмар гәзитендә 2 тиктә ел корректор булып эшләгән Гөлназира Кашкарова буны яхшы аңлай. Мәкалә истәлегенең тәү мәгънәһен үзгәртмәй гәзит укучыларына yetkерүдә корректорның өлеше зур. Гәзиттә 20 елга гәзитте актерларында эшләнем. Ошоман бар гәзиттә асылгас беренче көндә эшем бик яваплы инде, бер хата гәзитте басуга бир алдынан авыр дип кайсак авырда булып китә. Эшем бик яваплы инде, бер хата китә, тупа хаталар китә. Шуңа авыр дип кайсак авырда булып китә. Баймак телевидениеһының кораусыһы безнең хезмәттәшебез Илфата Абдуллин да үз һөнәренең остаһы. Оператив рәвештә хәбәрчеләр алып кайткан видео язманы монтажлау, уны эфирга әзерләү кораусының төп бурысы.
Заман технологиялары көндән-көн алга бара. Тимәк, видеоинженерның да даими рәвештә төрле программаларны үзләштерүе, заман менән бергә атлавы мотлак. Әлбиттә, телевидениела караусының әһәмиятлеген һәр тамашасы аңлап етмәй. Уларның эшмәкәрлеге бары тик кадрдар артында кала. Илфат Абдуллин да ел йомгаклары буенча иң яхшы һөнәр кешеһе исеменә лаек булды. Я работаю на телевидении 3,5 года. Мне работа очень нравится, потому что в этой работе я могу практически делать все. Мне очень нравится делать спецэффекты, заставки для телевидения. Мне нравится работать с моими коллегами. Моя работа не тяжелая, я бы сказал, это самая легкая работа, самая интересная работа, потому что делать монтаж на телевидении это очень весело, приятно и удобно. Узган елдың йомгаклары буенча ошо көндәрдә халык иҗады үзәгендә каланың оешма предприятиеләре һәм авыл хуҗалыкларының 95 иң яхшы хезмәткәрләре тәбрикләнде. Ел дәвамында алдынгылыкты бирмәгән, үз эшләренә җаваплы карагандарға был югары исем уларның эш һөдемтәһен баһаланы. Тәү чиратта курултай секретариаты җитәкчесе Зөфәр Еникеев районның 2 алдынгы хезмәткәрен, кала дәваханаһының баш табибы Миңлегали Умаров һәм Баймак кулланучылар җәмгыяте хезмәткәре Фирдәүс Ишматовага югары дәүләт наградаларын тапшырды. Улар Россия Федерациясының атказанган табибы һәм республиканың атказанган сауда хезмәткәре исемнәренә лаек булды. Тантаналы утырышта шулай ук районның әүдем җәмәгать эшмәкәрләре Корылтайның почет грамоталары, рәхмәт хаттары бүләкләнде. Иң яхшы хезмәт коллективтары алдынгы эшчеләр тәбрикләнде. 99 елдан алып эшләйм. Мен нык, конечно, шатмын, дип мине передап итеп куйгансызлар. Кеше менен эшләү бик авыр, но барыбер тырышабыз инде. Если вы хәйбәт куһаң кысарларга, то һиңә улар тоже бик хәйбәт итәләр инде, бик отношение хәйбәт куһаң. Тырышып эшләһәң, эш бара инде. Тырышып эшләргә кирәк. Шул Аллаһка шөкер, булай һәр вакытта булай артка калган юк дигән, тырышып эшләп йөрелә. Ел дәвамында уңышлы һәм һөдемтәле эшләп килгән яхшы авыл биләмә башлыгы, эштәр идарасыһы, яхшы авыл старостаһы ла игътибарһыз калманы. 12 елда быелгы 12 елга йомгаклары буенча бер авылда төзекләндерү буенча эшләп барганда, аннан алдагы елда Шәҗәрә байрамы үткәрдек, Кадырбай авылында төзекләндерү. Менә шунда бик кенә матур юллар үткәрдек. Быелгы еллыкта инде 13 елда без планга алганбыз инде, һөйләшкәнбез менә район советы депутаты белән авылда мәсҗид турында һөйләп барабыз инде. Ул бурахны әзерләп бирә, без урынның арынгабыз. Менә ошо Несесында ошо мәсҗидте төзеп утыртсак, безнең алдагы төп бурычларның бире. Был куанычлы вакыйга киләсәктә лә хезмәткәрләрнең тырышып эшләвенә, тагы ла югары үрдәргә дәрт өстәр.